Xayrli kech, bek yaxshi mında biz yildik. Bugün mında indi yaşlar yakşampısı, bizim saytımızın var. Qaraysiz, bek aktivni qatnaşasız, bek yaxshi. Bizim bugün qonaqda Bakinskiy tatarlar bek mediyni люди indi. Şundan so'ng bizning bugün mında eng maqsad narsa, значит, biz bugün Diyaratga bardik. Ibn biz bir necha kishiga endi bizning zivlaklarga hurmat etib endi Diyaratga baramiz. Mana Nikolay, значит, Limayev Nikolay Vasilyevich Limayev, ул birinchi ulab chiqargan narsa ул штаб. Да? Нәрсә ул штаб? Штаб ул неформальное общение. Менә алар эштә булдылар, эштә эшләйләр, значит, и аннан соң инде атнага бер алар җыелып үзара инде шулай итеп неформальное общение, эштән соң җыелганнар инде, да. Мин әле ул чакта мәктәптә укый гына башлаган идем, да. Вот. Значит, шуннан мин аларны карап, нитеп инде менә шул минде шулардан үрнәк алып инде менә шул неформальное общение булса да, алар барыбер эш турында сөйләйләр инде, да. Менә без бүген аның, значит, каберенә барып, чәчәкләр салып инде менә яхшы Табеевка без бергә җөрибез инде. Тоже, значит, бүген безнең бер делегация активистлар барды Донской Диyaratка инде, анда безнең репрессированные татары, башкиры бар инде, шунда репрессированные, расстрелянные кешеләр инде. Менә бер артель шунда барды, без Троекурский Диyaratка бардык инде. Вот. Шунда, значит, безнең монда ни ди объявление, значит, объявление, безнең бетте перепись населения бүген. Без 2 ел бик каты эшләдек. Менә без 20 ролик безнең бар. Без ничә генә җирдә барып разъяснительный эш алып бардык. Менә мин үзем 2 тапкыр Петровкада, 2 тапкыр Святой Троице, Крашин татар, православный татарлар белән сөйләшеп инде, да. Вот, шунда, значит, бик күп сездә булыштыгыз менә. Без роликлар размещали, значит, шунар инде шул эш бүген бетте, да. Перепись населения бетте, значит, именно шуннан соң, значит, беткәч, без барыбер фикерләр җыябыз сездән. Фикерләр. Аннан соң инде менә бу президент турында инде безнең в Татарстане знаете ситуация, да? Кто-то проголосовал за, кто-то проголосовал против. Менә шуны без барыбер хәзер обсуждаем инде, да? Вот белән сезнең фикерләр булса, сез аны барыбер безгә языгыз, әйтегез, без аны барыбер әле хәзер үзара бик сөйләшәбез дип ул турында. Менә монда булды безнең теге атнада бер җыелыш. Монда булды, значит, тюркский халыклар, булды башкортлар, председатель автономиялар булды. И менә без инде уйлаганча, менә ничек сез уйлайсыз туры, да, сезнең яшьләрнең фикерләрен беләсез килә. Менә без уйладык, что безгә барыбер Рустем Нургалиевич президент, и без аны үзара барыбер президент дип атайбыз инде. Менә шулай. Шулай без уйладык. Вот безнеңчә инде. Менә шул безнең жаңалык инде. Шуннан соң инде бүген безнең танышырга кирәкми. В основном монда бергезне беләсез, да. Менә шулай итеп якшәмбе җыелып монда инде үзара татарча гына сөйләшеп, татар җырларын җырлап, татар, значит, биюләрен биеп инде. Менә шундый безнең максат бүген кич белән инде. Менә ниндидер сораулар булса, мин сезгә тоже могу тегелне инде әйтәм инде менә. Ярар, рәхмәт. Аннан соң карарсыз, без просто бүген аны ул бер ел чыкты уже элек, да, китап бу. Безгә менә аны алып килделәр, без аны бер атнадан алып киләбез, күп иттереп сезгә күрсәтербез. Менә ул обычный, теге простой семьядан кеше инде, да, менә үзенең хезмәте белән, тырышлыгы белән, ул менә булды карьерная лестница. Аннан соң менә Нижнекамскийның, Татарстанның бөтен нефтехимияның төзелүче шул инде, да. Мәхәббәт, да, аннан соң ул инде был министр нефтедобывающей нефтехимической промышленности Мәскәүдә инде. Менә шул формат штабының, значит, уйлаучы шул инде менә. Вот карарсыз аннан соң менә монда куябыз. Идея его, да. Çeşmeler